Сәлам достар, бүген без сезгә Дүртөйле каласы Назар Наҗми исемендәге башкорт гимназиясе базасында оештырылган яйлау балаларның ял итү үзәге турында күрсәтергә теләйбез. Әйдәгез. Мәктәп алды балаларның ял итү үзәге иң озайлы каникулларның тәүге аенда балалар өчен үзләренең төрле шөгыльләрен кынап карый, аралашу һәм рәхәтләнеп ял итеп бураны. Беләһеңме үзең арыуыңды тамганды, кемдер генә һиңа карап йөрәккә янганды. Яйлау лагерінің мақсаты нинди? Яйлау программаһы Мәрьям һәм Гөлнур Буракаева тарафыннан төзелгән. Безнең яйлауда 125 бала ял итә. 5 ыруга бүленгәннәр. Яйлаудың төп максаты туган телдә телмәр байлыгын үстерү. Яйлауда нинди саралар үткәрелә? Яйлауда һәр бер көн үзенчә матур үтә. Төрле саралар үткәрелә. Йырсылар, биюселәр, сәхнә осталары ярышлары үтәсәк. Бүген яйлауда Хабан туй байрамы үтеп. Айым сит илдән кызларынан, кайгырма инде егәндә ситегең тузганына. Беләһеңме үзең арыуыңды тамганды, кемдер генә һиңа карап йөрәккә янганды. Баласа, яйге вакыт, уендар, дуслар менән очрашу. Бүгенге көн мавыктарыгыз һәм сараларга бай булды, хәтта без яйлау балаларының ял итү үзәгендә булган искитмәле атмосферага тулы сума алдык. Дүртөйле каласыннан Хәддең өчен Султанов Тимур, Баширова Алсу, Имин Иләшева Азалия.